Sanitар чистарту 2 айлығына келгенде, биылгысы елның яшьләр арасында үзенчәлекле үтте. Елдагыча яшьләр һәм укучылар белән үткәрелгән чистарту акциялары биылгысы елның күбрәк онлайн форматта узды. Белгәнегезчә, апрель айларында үзенең изоляция режимы барды. Һәм шунлыктан безнең күбрәк отрядларда яшьләр арасында укучылар тора. Бу режим астында инде безнең ата-аналар да каршы килгән. Һәм яшьләр бүлегенә караган Компост Юнармия волонтер победы отрядларында булган укучылар арасында Чистое село дип аталган интернет конкурслар оештырылды. Һәм елдагыча уза торган Чистый берег акциясе биылгысы елның онлайн рәсем конкурсы белән узды. Әлбәттә, бернинди онлайн мероприятияне физик эшләү белән чагыштырып булмый. Әмма дә ләкин бу безгә билгеле бер тәҗрибә булып калды. Узган елларны без мондый мероприятияларны живой форматта узарганбызсак, биылгысы елны онлайн форматта узып, һәм киләсе елларында без бу ындай чисталык мероприятияларын, акцияларны һәм бүтән мероприятияларны шу ике форматта да уздыра алабыз дигән сүзгә килдек. Шуңа күрә якын киләчәктә чисталык акциялары живой форматта узачак. Мәсәлән, шул Чистый берег акциясе июль аенда уздырырга планлаштырылган. Бу акция безнең ел саен уздырыла торган июнь аенда. Әмма дә ләкин безнең кичектерелә бер айга. Чистый берег акциясына килгәндә, белгәнегезчә, безнең Актаныш сулыкларга бай территория, чит регионнардан ял итүчеләр күп килә. Безнең табигать бик матур булганлыктан һәм һәрбер гражданин әлбәттә үз артыннан чистартып китми, чүпләр калдыра. Без инде яшьләр белән бүтән территорияны чистартып бетерә алмасак та, шундый акцияларны оештырып, интернет челтәрләргә куеп, бу инде агитация форматында бара дип әйтәм. Интернет челтәрләрдән безнең гражданнар күрәне, шуннан үрнәк алсыннар дигән теләктә дә калам. Әлбәттә, бу мондай мероприятие уздыру күп йогынты ясыйлар дип уйлыйм. Мондай һәм киләчәктә бу һәм бездә белгәнегезчә яшьләр структурасы булдырылды. Безнең көч тагы да артты дип әйтәсем килә. Һәм киләчәктә дә инде мондай мероприятияларны чисталык айлыкларына карамастан киләчәктә дә мондый мероприятияларны даими уздырабыз дигән теләктә калам.